Neşiktir Amerika'da kibe başlıysan, yani şundan kayıtıp Tatarlar bilen birge bulurga, uzun dostlarım, ailem bilen bulurga, bik şatman. Bu beni neşiktir işten tuğlulandıra. Nadirni Kazanga şunday uylar alıp kayta. Amerika'ya 20 yıl ile gayla bilen kuşinganlar. Kişkineden galem bilen kızıksına, konstruktor bulurga hıyallana. Şit yat jirde yaşa Tatar gimnaziyesinde okup gitken yegitke uz hıyalın tırmışka şırga kımaşa ulamay. Tatar tili gimnaziyesinde İngiliz tili bik yakşı itip uqtılgan idi. Şuna kura en başta kilip maşina satışı buldum. Kubrak tül bilen kullanırga anan son. Amerika armiyasına barıp başta soldat buldum, anan son ofitser buldum. Şulay yok Embry-Riddle Aeronautical University'de bilim olup 5 yıl Florida'da ötkerdim. Anan son indi sonu 6 yılını Kaliforniya'da başka kampanyalarga işlep, hem özümnün kampanyana başıp kirmen üzerinde yaşadım. Dünyada en birinci bulup şu 3D printerlarda bastırılgan ötergiş dvigatel bilen raketini jiberdik. Onu Tatarının Elon Musk deyip de yürteler, nadir özü mağa yılmayıp qaray. Benimşe min onlardan biraz творческийрак, ижадирак, ул меннән күбрәк эшчәнрәк. Мин анда ишагыштыруга бик үк каршы түгел, әмма ким икенче кемдер буласы килә. Һәр берсе беренче мин беренче Надир Баһауев шул булып калам инде. Татарстанга да ул яңа уй фикерләр белән кайта. Бөтен җирдә бигесе су азая, шул килә. Һәм без яңа энергияләрне тапмасак, ачлык килә. Шуңа күрә монда килеп термотүш реакторны төзергә өметләнәм. Реакторны Фәннәр академиясендә тәкъдим иттек. Академикларның аңа каршы бер каршылык тудырмады. Алар безгә яңа идеялар бирделәр. Бу әлбәттә әлегә проект кына, аны тормышка ашыру өчен зур көч, финанслар һәм белгечләр кирәк. Әмма Надир хыялланудан туктамый, хыяллары да татарча. Шиттә китеп томырларны да, телене дә онытмый. Нигезләр көчле иде ди. Әнисе композитор Мәсхүдә Шәмсетдинова. Тукайларны укыдым, ТНВ-ны карадым, YouTube-лардан. Шуңа күрә телне онытмаска тырыштым. Һәм хәзер без шул фәнне татар телендә алып барабыз. Мин конструкторлар бюросын төзегәч, без инженерлы инженер өчен һәм фән өчен татар телендә алып барабыз. Минем өчен шикләр юк, дөнья ачык, фикерләр күп динадыр. Монда планнар зурдан Америкадагы шында калдырмый. Соңгы вакытта Казаннан киткәндә бюрок өзелеп кирмәндә калды дип туйган идем. Шуңа күрә монда бер елдан әзрәк түгел, 5 елдан күбрәк түгел, шул берничә ел торырмын инде. Ниндидер проектларны тормышка ашырырбыз. Гөлнәс Сәйфетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.